Тапшырының алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Мусина Гөлнур Тәүфик кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Рива, уллары Марат тормыш иптәше Ләйсән, оныклары Алина һәм Илмир, уллары Ринат, кодасы Яшәр, кодагысы Руфия Сафаровлар котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз кешебез 1972 елны Иске Кулатка районы Иске Мастак авылында якты дөньяга аваз салган. 1992 елның 26 сентябрендә әткәебез Мусин Рива Мубин улы белән гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне, ике улларын тәрбияләп үстерделәр. Инде бүгенге көндә өлкән уллары мин үземнең гаиләмә башлык булып яшим. Газизларыма ике татлы оныкларында бүләк итеп өлгердек. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып, сиңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап аз гына синең хакта сөйләп китик. Мине син бәхетле ир иттең. Ике баламны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, якыннарымны хөрмәтләп, бик матур бергә гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти-әниең биргән. Шунлыктан аларга беренчедән олы рәхмәт. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга таба да бер авыздан шулай матур гомер итик. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Әйе, төрле көннәребез булгандыр. Тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеребезнең бар мизгелләрендә дә сез әти белән олы таянышларыбыз булдыгыз. Оныкларыгыз да сезне үлеп яратып яшиләр. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтынаның куллары ла көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың чәчкә сыман гөрләтеп үскән инде. Тормыш иптәшен яратып кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синдәй күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Гомере матур җыр сыман кодагыебызның бары күзләребез тиеп, бәхетен генә югарыдан күпсенмәсеннәр иде. Безнең кадерлебез шикелле кодагыйлар бик сирәктер. Ул кеше хәтере саклаучы, бар эшен уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәк тә, ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме кирәк булса, ул ярдәмгә чаба. Кодагыебыз заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Кадерлебез, сиңа чын күңелдән бала оныклар бәхете генә түгел, оныкчалар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле. Якыныбызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бит бик яшь диярләр. 50 яшькә ошамаган, 18дән олырак, 2 тапкыр 25 дисәк булыр тулырак. Йөзең шибәр, холкың күркәм, барысы да сыклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бара яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Гөлнур Тәүфиковна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләр чынга ашсын. Без дә аларга рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән.
yanında yaşar şadlıkka күмелеп tag'in da farishtaga go'zal zot bizning uchun g'ururli so'qlandira barimizni senda bo'lgan sabırlar tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz Bulgan diktadirli Sin bizga Parlay jırlı ömürlerde Jichi aniyim sen yüzga Yubileyim Mına bugün Uzan kupme Ömürler Uzada kupme ömürler Yuvalmagan